Саумысыз дуслар, сезнең түймә тапшыруында сәламлибез. Мин Рүзәл һәм гадәттәгечә яхшы кәеф, музыкаль эрудиция һәм төймәгә тиз басу безнең тапшыруда җиңәргә булышачак. Кем җиңәр дигән сорауга без инде тапшыруыбызның ахырында җавап табачакбыз. Хәзер ул конкурсантлар, номинантлар белән таныша башлыйбыз. Татарстан Республикасының халык артисты, җырчы, композитор Зөфәр Хәйретдинов. Аның иҗатын математик бизмәнгә салсаң, 700-дәгә якын, 700-дән артык җыр җырлаган һәм хәтта бер җыр 3 минут дисәң дә, ул 2100 минут килеп чыга. Ягъни инде бер туктамый Зөфәр абыйның җырларын 35 сәгать җырлап була, тыңлап була икән. Әле бу бары тик үзе җырлаган җырлар гына, ә инде иҗат иткәннәрен, композитор буларак катнашкан җырларын саный башласаң, ансын инде кем санаган диген. Ә инде ярдәмгә бүген Зөфәр абыйга энекәшенең кызы Камилә яшь артист, булачак зур артист булшачак. Камилә, сәламнәр сиңа. Һәм инде сезнең көндәшләрегез кем дип сорасагыз, алар инде сезнең каршыгызда утыра. 1989 елда ук Кәрим Тинчурин театрына килгән һәм шул вакыттан кабатланмас рольләрне башкарып, тамашачының йөрәгенә ут салган һәм әле күп безнең татарлар өчен ул искиткеч җырчы, җырлар башкаручы Резида Патыхватуллина. Һәм аның янәшәсендә шундый ук асыл кызыбыз, өметле кызыбыз Сәйдә Абдуллина. Сәлам. Сәлам. Димәк, дуслар, командалар белән таныштык. Хәзер инде әйдәгез безнең уеннарга да күчик. Беренче тур, гадәти тур, ул да булса сүзсез җыр дип атала. Хәзер безнең командаларга экранга гына карап, дөресрәге анда барлыкка килгән рәсемнәргә карап, җырны әйтергә кирәк булачак. Төймәгә басып, дөрес җавап биреп, 1 балл алырга мөмкин. Әйдәгез, игътибар экранга. Bir resim, ул bir сүз инде гадәттә. Касканаты. Ничегрәк касканаты? Касканаты кат-кат була. Татар халык җыры. Татар халык җыры, касканаты, каурый, хатлар язарга ярый. Димәк, җавап кабул ителде. Миңа калса шулай. Касканаты. Сез борчылган идегез, авыр сораулар булыр. Инде мондый артистлар, мондый дәрәҗәле кешеләр булганда, минемчә, бу җырларны алар менә шулай гына тиз генә шишәргә тиешләрдер. Әйдәгез, икенче биремгә дә күз салыйк. Монсы инде авыррак, монсын бәлки Резида апа белер. Әйдәгез, нинди кошлар күрәбез без монда? Шунсыннан башласагыз инде. Сары сандук ачты тайын. Икенчесе бар бит әле. Күгәрчен гырлидер, ясын көзен белмидер түгел. Күгәрчен гырлидер, баласын ятырга. Әлдә ярыйсыз дуслар бар, күңелне юатырга. Алла шушы вариант. Зөфәр абый камиләләрдә башкачарак ни бугай? Сандугач күгәрчен. Гөлләр үскән. Күрәмсең, мин башта шуны әйттем бит. Әнә гөлләр үскән күрәсем. Әнә күрә карап тора. Сездән ишетмәдек бугай. бугай. Ярарга, мин башта шуны уйлап куйдым, мен күрәсең әйткән кебек. Мин җырлыйм да бит әле. Гөлләр үскән күрәсең. Димәк, гөлләр үскән күрәм. Димәк, миңа кушымтасын җырлыйсы калган. Сары сандук ачты тайын, киен нишеген тайын дип башлады. Ютыгысын җырласагыз да була иде, сез инде төймәгә басыпма. Яра. Әйдәгез, алайса булай әйтик. Сез гадәттә кушымчасын гына җырлар бит әле. Башыннан ук җырлаганга сезгә дә 1 балл бирик, исәп 2-гә 1. Әлегә һәм инде безнең тагын бер бирембез бар. Ашыкмагыз, яки 2-гә 2 була инде хәзер, яки 3-гә 1 була. Игътибар экранга. Сорау, Ай, җаным, суларда су чәчрәтеп уйнарга. Түгел микән?
Siz menimче Риздапа сіз артық көп жырлар білесіз бұл. Или суда yüze alasın mı? Мен seni көрмей төзе алмайм шуңа. Сен төзе аласың. Чөнки сұрау бар шуңа бар, күрә. суда yüze alasың. Әйе. Жауап қабыл етілді, сіз басқан едіңіз. Да, дұрыс. Дұрыс ма? Чөнки сұрау белгісі шуңа этере. Менә бит инде ойнарға да үйреніп жеттік. Турда бітіп қойды. Мене саксофон етті. Саксофон бұтады. Әйе. Саксофон көп кенә татар жырларында бұта бала ол ешкіні. Әйдәгіз дұрыс жауапны іштік әлі. Суда yüze alasın mı? Мен сені көрмей төзе алмайм, сен төзе аласың ма? Әфәрин, Риздапа, әфәрин. Инде бір рәтке, бір рәсімнәр рәтіне бірнеше жауапны бере ол рәхәтләніп. Әлемде фантазиялар бар еді, ярар енді сұрау белгісі құтқарды. Демек, 2-2 есеп, әлігі турда. Әлігі турда бір нәрсе де өзгермеді, ләкин бик мотор ғана тур болды. Һәм инде хәзер біз икенче турға күшәбез. Икенче турда безнең командаларыбызга арттан алга уйнатылган җырларның оригиналын белергә кирәк булачак. Хәзер инде турыбызда шулай атала, арттан алга дип, һәм без командаларга уңышлар гына теләп калабыз. Монда инде биремнәр бераз күбрәк, эшәү генә түгел. Шуңа инде күнегергә өлгерерсез. Өйрәнергә. Димәк, әйдәгез беренче вариантны тыңлап карыйк, беренче биремне. Nihayet. Bu Хания бірсі точно. Әйе, Ханияны білдім. Бірсі мен алашаған. Ауыл кеше түгіл ме екен? Ауыл кеше. Жара. Ну, 700-ге якын жыр Зөфәр абый жырларны шынлап исегездә калдырырга. Җавапны кабул иттек. Хания Фәрхи, Зөфәр Хайретдинов, Авыл кеше дигән матур гына жыр. Сез минемчә аңламамча теге ностальгировать итеп утырдыгыз әлегә җырны тыңлап. Башыннан ук аңладыгыз да буга кайсы икән? Киресенче тыңлап карыйм шуты. Башка юк. Ханияның дуэтлары бик күп түгел. Моның дуэтлары. Монда Ират тауышы да бар, шуны да белергә кирәк та. Ничек ул авыл кеше ничегрәк? Дәниф Шәрәфетдинов түгел. Шишмәләрдә кереләр чайкап, шәшемне тарыйм әле. Синең белән ырга авыл кеше бергәләп үтим әле. Җавап кабул. Җавап кабул охшаган, дөресен әйткәндә, башка вариант булса шулай әйтә аласыз. Шул уктыр дип уйлыйм. Ә менә икенче Ират тауышы бар иде монда. Бар иде, әйе. Авыл кешендә бит Хания Фәрхи һәм Зөфәр Хайретдинов җырлый. Зөфәр Хайретдиновны беләсез инде сез. Хания Фәрхине беләсез. Әйдәгез дөрес җавапны шулай да тыңлыйк, иштик. Яшьлек булган Афарин. Үлмәс жырларның берсе гомумән Зөфәр абыйның 7 җыры да минемчә бөтенесе алтын фондка керергә лаеклы. Икенче биремне тыңлыйк. Бу иң зур бәхет түгелме? Бу иң зур бәхет сезнең монда килүегез безнең өчен. Шулай менә. Ничек ул?
Ең зор бәхет. Мен жырдым бит мұны. Сен жырлайсың, точно. Асын мен білем. Ең зор бәхет міне шул ол дүнияларда. Ең зор бәхет міне шул ол дүнияларда. Шушы битеймі? Мен ана нелерінен аңладым. Билизмден. Yok, basların arta iyi bulabilir әлі. Өзіңіздің тауышын танымадыңыз ма? Yok. Менә Михаил Данир Сабировны аңладым. Мен үшін өз жерін танымағанын. Әйдәгіз шулайда дұрыс жауабын таңлайық енді. Ең зор бәхет менә шул дөрес җавапны әйткәч, командалар өчен исә 1-1 һәм хәзер әйдәгез икенче биремне тыңлыйбыз. Бәлки тавышы таныштыр. Тавыштан Шайдар Галимов. Әйезов Арабай. Айдар. Ансын таныш. Галимов. Онсы жеңілер енді Айдар абының тавышын бұтауы ауыр. Паралма, похож. Паралма. Әйтелер бит әле. Нәні бағалмам дейлер. Ауыл баласы. Мин ауыл баласы, шул ма? Мин ауыл баласы, мин ауыл баласы, ауыл олмасы. Айдар Абай Галимов, мин ауыл баласы, дұрыс жауап. Мин ауыл баласы, мин ауыл баласы, мин ауыл баласы, ауыл баласы. Ғарурланып, яшейбіз ауылдан болған үшін. Шәрәфиева екен таныдым. Шәрәфиева екен таныдыңыз. Шәрәфиеваның ең мәшһүр жырларының бірсі. Башладыңыз бит әлегә сезне белән. Зөфәр әйтсен, мин мәшһүр жырларынан бір сүзен әйтсә. Шиномонтажниклар жыры дип әйтик идеге шулай. Тәгәрмәчләр дигән сүз бармы? Зөфәр әйт җаным. Yok, пока. Mindəki пока. Time-out. Тәгәр. Time-out. Uzar түгел. Әйдәгез, менә шиномонтажниклар нишлиләр тәгәрмәчләрне? Тәгәрмәчләргә. Сугалар. Сулышны нишлиләр? Сугышны нишлиләр? Сулышны нишлиләр? Шиномонтажниклар тәгәрмәчләргә сулышны, һаваны, тынны Өрәләр. яки Киң зурайталар. Кабарталар. кабарталар, икенче төрле Качат итә. Әйт, Зөфәр, син беләсеңдер җаным, син җырдыр әле. Yok, miniki түгел. бугай. Әйдәгез дөрес җавап тыңлыйбыз, сез гаҗәпләнәчәксез шул бу җырның, бу вариантның җиңеллегенә. Тыңлыйбыз. Арадан иркәләдең, назладың. Илеңә синең назларың. Башталары yok. Бик катлаулы конкурс. Безнең тагын бер җырыбыз бар. Исәп әлегә 2-1. Әйдәгез тыңлыйбыз. Зәйнәп Фәрхетдинова, яшым 8-дәмесең? Нидә бар да биеп җөрейме? Юк, бер җыры бар аның шундый. Күңел 17-дә. 17-дә, әйе, шундый. Алар гел телевизорлардан ишетәбез инде, әмма ләкин җырлап бирә алырбыз микән соң? Күңел 18-дә иде. Без бит инде кабул иттек җавапны, хәзер кушылып җырласагыз да ярый, хәзер җырламасагыз да. Әйдәгез дөрес җавапны ишетәбез.
Әгер де көңіл 17-де, ерек 18-де болса, шыннан да ғымыр өткенлері сезілмей. Рахмет сізге, Исәбекеге екі әлігі турдан соң һәм біздің тағым бір турыбыз қалып бара, енді міне шында барса да белгілі болашақ, аңлашылаша. Һәм соңғы турыбыз аңла мине дип атала. Хәзер командаларыбызга бер-берсен ничек аңлаганнарын күрсәтергә кирәк булачак. Димәк, хәзер безнең Сәйдә экранда барлыкка килгән җырларны аңлатырга тиеш булачак, җырларның исемнәрен, ә инде Резидә апабыз колакшыннарны киеп, үзенең матур чәчләренә елмаюлар белән Сәйдәнең авызыннан чыккан сүзләрне куллары күрсәткән хәрәкәтләрне күреп, карап, нинди җыр икәнен аңларга тиеш булачак. 1 минут эчендә ничә җырны беләсез, шул хәтле бал сезнең гомум исәпкә өстәлер. Әзер булсагыз, игътибар Сәйдә экранга, Резидә апа Сәйдәгә башлыйбыз. Тала, тала, тала. Тала, тала. Әйе. Эх, тала, тала, ике беләгем. Тала, тала. Әйе. Икенчесе. Җәмилә, Җәмилә, Җәмилә. Җәмилә, айли Җәмилә. Җәмилә. Әйбәт. Өмме. Ата ишетелмәде. Гөлсем. Өмме Гөлсем. Өмме. Түгәрәк. Юк. Харф Өмме Гөлсем. Алышында. Матур булсын. Туп-тупма. Матур. Әйтә алмадым, юк, әйтә алмыйм. Матур. Карагыз. Тыңлаңыз. Матур булсын. Матур. Ой. Мотор булсын. Матур. Мотор. Булсын. Юк, бар әйтә алмыйм. Мотор булсын. Бу, мотор. Матур булсын. Мотор туп. Матур булсын. Ярат бетерик. Инде 2 бал алдылар безнең Резидә апа белән Сәйдә. Хәзер инде Зөфәр әфәнде белән Камиләгә игътибарны юнәлтәбез. Сезнең 1 минут вакыт булачак, Зөфәр абый. Камилә, әзер? Зөфәр абый, музыканы кабзабыз. Ага, киттек. Экранда барлыкка килүгә. Ой. Ай булды. Ой. Ат. Күрсәт, ага. Ой. Икенчесен аңлат. Ай. Булбулны аңлат. Булбул. Беренче хәрефе. Ой. Ат. Хат. Булбулны аңлат, булбулны. Булбулым. Беренче хәрефе. Б. Зәке. Зәке. Әйе. Браво. И. Идүдәме. Дүдәме. И. Әйе. Дүдәме. И туган тел. Дүдәме. Алыштырып. Бала мишкин. Бала мишкин. Әйе. Tamam bravo. Әпипе. Әйе. Ишетелә. Вакыт tamam. Афәрин, әпипәне белдегез. 3 бал сездә. Да ты что? Мин берләйтә алмадым, матур булсын әйткән булсам. Алмадыгыз. Ай, мин ат дип әйтеп торам. Ай дигән. Ат дигән җыр бармы соң? Атлар чаба. 3 бал, 2 бал сездә булды. Инде Матур хәзер булсын әйткән булсам. Матурны әйттегез, әйе. Ләкин Резидә апада бер плюс булды. Ул һәрбер җырны, хәтта Җәмиләне дә белгәч җырлап бирде. Инде нәрсәгә дисәң дә безнең бу очракта бары тик җырлау гына түгел, ә инде җырны белү бәяләнә. Шулай итеп, әлеге турда исәп 3-кә 2 һәм берничә мизгелдән без инде гомум исәпне дә беләчәкбез. Гомум
исәпне әйтер алдыннан менә сезгә кечкенә генә Шаян ТВ-дан бүләкләр рәхәтләнеп кулланыгыз. Инде исәпкә килгәндә нәрсә әйтәсең инде? Исәп генә өстенлек белән 6-га 7 исәбе белән безнең Зөфәр абый, Камилә бүген җиңүче булдылар, ләкин генә җитмәде. Издәпа генә җитмәде, ләкин шулай да сезнең уйныгыз искиткеч булды. Мөһиме безгә, безнең тамашачыларга шундый елмаюларыгызны бүләк иткәннәрегез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Инде дуслар, без сезнең белән саубулашырга да хәзер әзер нишәтәсең саубулашасы килми, ләкин тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Һәм яхшы, матур җырлар тыңлагыз. Хәлегездән килсә, сәләтегез булса, иҗат итегез дигән теләк белән сезнең белән саубулашабыз һәм киләсе очрашуларны көтеп калабыз. Сау булыгыз, дуслар.